Здесь можно и поиграть, и вот, например, собери мусор. Татарстанның экология министрлыгы табигатьне саклауга балаларны җәлеп итә. 2020 елдан ул татар мультфильм белән уртак эшчәнлек алып бара. Яшь буын өчен Яшел Татарстан дип аталган сайт булдырганнар. Порталда балаларны кызыксындыра торган төрле мультимедиа чаралар күрергә мөмкин. Мультфильмнар, видеоблоглар, конкурслар. Татарстанның экология министры белеме буенча укытучы. Шуңадырмы быелгы коллегиядә балалар фикеренә аерым урын бирелгән иде. Табигатьтәге төп проблемалар турында да яшь буын сөйләде. Питьевой воды становится все меньше. Исчезают озера и реки. Иң зур проблемаларның берсе чистарту корылмалары белән бәйле. Хәзер Татарстанда аларның саны 174. Әмма 75% тиешле дәрәҗәдә эшләми. Димәк, ташландык сулар елга, күлләргә ага. Ул бит суга гына беру түгел, балыкларны саклау гына түгел. Аны без анар эчәбез бит. Алай булырга тиеш түгел просто. Син бизнес акча эшләгәндә, ул табигатькә, кешеләргә дос шулай ук яхшы отношение булырга тиеш. Самган табигатны сакларга, кешеләребезне сакларга. Балтачның Арча дип аталган сөт заводын министр кабат аерым атады. Бу оешма турында узган елгы коллегиядә дә сүз булган иде. Алар табигатькә 6 миллион сумлык зыян салган. Бер ел узган, әмма кырын гамәлләреннән туктамаганнар. Хәзер бу эш белән хукук саклау органнары шөгыльләнә. Коллегиядә район башлыкларына чистарту корылмаларына аерым игътибар бирергә кушылды. Коллеги, мы тратим серьезные бюджетные средства как на строительство новых, реконструкцию старых. Иске чистарту корылмаларын төзекләндерү, яңаларын сафка бастыру өчен зур акчалар тотыла. Алар тиешле дәрәҗәдә эшләргә тиеш. Быел чистарту корылмалары белән бәйле проблеманы хәл итү мөһим. Табигатьне саклау өчен бүленгән акчаларны тиешенчә кулланмаучы районнар бар. Аларны республикада яшел акчалар дип йөртәләр. Югары Слан, Чистай, Түбән Кама бу финансларны максатчан файдаланмаучылар исемлегендә. Татарстанда юллар төзегәндә урланган ком кулланалар. Кайбер төзелеш оешмалары файдалы казылмаларны үзләштерә ди министр. Только на автомобильной дороге, такие как М12, М7, М12, М7 шәле баулы юллары өчен генә дә узган ел 10 миллион тонна ком китте, әмма җир асты байлыкларыннан законсыз да файдаланалар. Республикада су төбеннән алынган грунтны кулланырга рөхсәт бирүче бер генә карарда юк, тик аларны сатучылар бар. Узган ел республикада 4000-гә якын законсыз чүп ташлау урыны ачыкланган. Күпчелек очракта алар өчен төбәк операторы җавап тотарга тиеш. Гомумән, экология министрлыгында ПЖКХ оешмасына сораулар күп булып чыкты. ПЖКХ оешмасы карамагындагы җирләрдә 66 законсыз чүплек ачыкланган. Салават күпре микрорайонында авыр ис таралуда да шушы оешманы гаепле дип тапканнар. Считаем, что для решения этих вопросов нужно пересмотреть не только систему и график вывоза ТКО, но, возможно, и деятельность этого рекоператора. 2023 елның бурычларына килгәндә, ләм кырларын һәм чүплекләрне рекультивацияләү, ярларны ныгыту, сулыкларны чистарту дәвам итәчәк. Илгиз Шакуров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.